Karlı buranlı dekabr ayının 14 sanında 60 yıl ellik Kıyaşlı Özbekistan Respublikasının Zarbidar avılında bababız Muharrem, abiyimiz Raziyaның yaratkan hem kadirli balası bulup, bizim süyükli etkeyimiz, kadirli tırmış iptaşım, İmangulov Ravil Muharrem ula yaktı dünyaga avaz salgan. Dip başlana, Ulyanovsk өлкәсе Новоспасская районы Кызыл эшчеләр поселогына юлланган әлеге кытлау сәламе. Аны сезгә үзләренең җылы теләкләре белән бергә яраткан тормыш иптәшегез Розалия, кызыгыз Эльвира, кызыгыз гүзәл тормыш иптәше Хамза, аныгыз Сабир, улыгыз Ринат киленегез Юлия, кардәшләрегез Янгазовлар, Кадровлар гаиләләре һәм Ирак Үзбекистан Республикасыннан барча туганнарыгыз язган. Сөекле кешебез җылы якларда тугангамы, улы җанлы һәм шундый ук май кояшы сыман бик ягымлы кеше буларак җитешкән. Үзбекистан Республикасында үзенең балачак һәм яшүсмер елларын әти-әнисе һәм бер туган кардәшләре Махмуд һәм Рамил янәшәсендә үткәрә. Тырышлык куеп, белем алудан башка, әти-әнисенең хуҗалыкта иң беренче ярдәмчесенә әверелә. Егет буларак җитешкән мәлдә үз милләте кызын кәләш итергә дип, эзләр өчен ул Россиягә туганнарына кунак буларак кайта. Нәкъ шунда ул үзенең мәңгелек мәхәббәте, шәшкәдәй гүзәл булган, нәфис һәм төс, ягымлы, мөлаем әнкәебез Розалияны очрата. Әлеге яшьләр арасында тиз ара мәхәббәт хисләре дерли башлый. Шул көннән алып, инде 37 ел алар кулга-кул тотынып, тормыш буйлап атлап киләләр. Мәхәббәттә һәм татулыкта эш балаларына чын мәгънәсендә олы хәрефтән әти дә, әни дә булырга өлгерделәр. Гомер узу кыр аркылы гына үтү түгел. Аның сикәлтәле урыннары да бихисап булган. Әмма әткәй янәшәсендә гел аңлашучан әниебез булу сәбәпле, алар бар авырлыкны да җиңеп чыга алганнар. Бүген дә алар үз хуҗалыкларында рәхәтләнеп, бакча үстереп, мал-туар, кош-корт асрап көн күрәләр. Әткәй белән әнкәйгә сыкланмаган мизгеле бездә юк. Һәм безне үстереп, кеше иткәннәре өчен түбән генә башыбызны иеп, аларга рәхмәтебезне укыйбыз. Бүген гүзәл бәйрәмендә якын кеше безгә мул, тыныч тормышыбыз өчен олы рәхмәтләр җиткерәсе килә. Ираттан бар гаиләнең нинди килеш яшәре тора. Ялгышалар хатын-кыз гаилә учагын саклаучы дип. Хатын-кыз ул гаилә учагын нык, таянычлы һәм ышанычлы җилкәләр артында гына саклый ала. Чөнки бер үзе аның көче җитми. Безнең газизыбыз да гомере буе шушы җилкә булды. Балачагыбызга күп дусларыбыз көнләште. Гомумән, безнең әти дип әйтергә горурланып ашыга идек. Ә инде хәзер оныклары янына кайткач, шулай ук бабай тирәли әйләнеп йөриләр. Җылы кочагы барысын да сыйдыра. Һәммәсе белән дә уртак тел таба. Кадерле без, котлы булсын матур туган көнең. Алдада бәхеткә төренеп, саулыкта исәнлектә яшәргә насыйплар кылсын. Әниебез белән мәхәббәткә күмелгән тигез гомерләр бирсен. Без сине бик яратабыз. Декабрь айы салкын ай, әллә ялгыш тугансың, әллә инде кояш сыман җылытырга булгансың. Гаиләң өчен бик кадерле, бигрәк якын кешебез. Котлап теләкләр җыйдык бит махсус сиңа диек без. Иң олы теләгебез ул саулык, исәнлек булыр. Күрше-күлән, дус-туганнар бүген өеңә тулыр. Без еракларда булсак та күңел синең яныңда. Раббым, язсын каршыларга бәйрәмнәрне тагында. Әти белән икәүләшеп яшәгез тигез генә. Кайгы-хәсрәтләрне күрми бәхетне бүлеп кенә. Котлы булсын туган көнең. Кабул ит теләкләрне. Хәлдән килсә салыр идек ушыңа йөрәкләрне. Тыңлап ал да матур җырны, канатлан, шатлан әйдә. Елмайсыннар күзләрең матур булган бәйрәмдә. Кадерле Равил Мөхәррәмович, якыннарыгызның бар изге теләкләренә без дә бик теләп кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кеше әти
Yazmışыбыз бүләге зинәти, өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Yazmışыбыз бүләге зинәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз